Анкарада көндүзгү саат 2. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 12 гыйнвары дүшәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң театр яктылыкка нурга илтә программасы белән фәннәр доктор Йосыф Алтынышык әзерләгән ноғайча нәсихәтләр язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. АКШ башы Дональд Трамп идарәсенең Ирандагы вакыйгаларны якыннан күзәтүен һәм дәвам итүче протестларда корбаннар саны артуы турында хәбәрләр булуын белдерде. Үзенең ышкышында журналистлар белән сөйләшкәндә Трамп вазгыятьнең бик җитди рәвештә каралуын әйтте. Шулай ук ул АКШ армиясенең мәйдандагы хәлне актив рәвештә бәяләвен һәм берничә катгый чара әзерләнүен дә өстәде. Бу мөгаен Сәркатиб Антонио Гутерриш Иран рәсмиләрен протестларга карата шиктән тыш сабырлык күрсәтергә һәм кирәксез яки пропорциональ булмаган көч кулланудан тыелырга чакырды. Аның сүзчесе Стефан Джужарик якшәмбе көнне ясаган белдерүендә, гомум Сәркатиб Иран Ислам Җумһуриятенең төрле төбәкләрендә демонстрантларга каршы кулланылган каты көч һәм шиктән тыш зулым турындагы хәбәрләргә һәм моның күп санда кешенең үлүенә китерүенә тирән борчыла диде. Гутерриш барлык иранлыларның шикаятьләрен куркусыз рәвештә һәм тыныч юл белән кирә алырга тиешлеген басым ясап әйтте. Ул халыкара хукукта гарантияләнгән сүз иреге җәмгыятьләр кору һәм тыныч җыелышлар уздыру хукукларының тулысынча хөрмәт ителүе һәм саклануы кирәклегенә игътибар итте. Гомум Сәркатиб шулай ук элемтә хезмәтләрен яңадан торгызуны да кертеп, илдә мәгълүматкә ирешүне тәэмин итүче адымнар ясарга чакырды. Лондондагы интернет мониторинг төркеме NetBlocks якшәмбе көнне белдергәнчә, ил күләмендә интернет өзеклегенең 4нче көненә кергәндә Иран 72 сәгатьтән артык офлайн шилтәр тышында калды. Протестлар 28 декабрьдә Тәһранның зур базарында Иран реалының кискен кыйммәтен югалтуы һәм начарайган икътисади шартлар аркасында башланды һәм соңыннан берничә шәһәргә җәелде. АКШтагы кеше хукуклары төркеме 490 демонстрант һәм 48 именле хезмәткәрнең һәлак булуын, 10,600дән артык кешенең кулга алынуын белдерде. Үлүчеләр турында рәсми мәгълүмат юк. Фәләстиннең УАФА хәбәр агентлыгы сәламәтлек саклау чыганакларына таянып белдергәнчә, камап алынган Газзада таң атканнан бирле ким дигәндә 4 фәләстинле һәлак булган. Хәбәрдә үлүчеләрнең икесенең Газзаның көньягында, икесенең исә төньягында булуы әйтелә. Төньяктагы корбаннарның берсе яралары аркасында соңрак җан биргән. Шулай ук медицина төркемнәре Җибалия лагере, Бәйтлахия һәм Җибалияның башка төбәкләренә ясалган һөҗүмнәрдә күп санда кешенең яралануы турында хәбәр итте. АКШ башы Дональд Трамп Газза тынычлык шурасы төзелү процессында булуын һәм аңа дөньяның иң мөһим дәүләтләре лидерларының керәчәген белдерде. Ул якшәмбе көнне ил башы ышкышында матбугат вәкилләренә ясаган белдерүендә, тынычлык шурасы төзелә, нигездә иң мөһим дәүләтләрнең иң мөһим лидерлары булачак. Иң мөһим лидерларны һәм дәүләтләрне күз алдына китерсәгез, тынычлык шурасы да нәкъ менә алардан торачак дип әйтте. Трамп бу инициативага кушылу өчен көчле халыкара кызыксыну булуын да өстәде. Барысы да бу курылыш эшендә булырга теле диде. Трампның үзенең җитәкчелек итүе һәм якынча 15 дөнья лидерын үз иченә алуы көтелгән бу шура соңрак төзелергә тиешле Фәләстин технократ хөкүмәтен контроль итәчәк һәм Газзаны яңадан торгызу барышын күзәтү астында тотачак. Шурага керүе фаразланучы илләр арасында Англия, Германия, Франция, Италия, Согуд Гарәбстаны, Катар, Мисыр һәм Төркия бар. БМОның якын көнчыгыш буенча элеккеге махсус вәкиле Николай Младеновның Тынычлык шурасының мәйдандагы вәкиле буларак вазифа башкарачагы белдерелә. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШ һәм Дания рәсмиләре Вашингтонның стратегик Арктика төбәген күзәтү астына алу тырышлыклары кысасында бу атнада Гренландия мәсьәләсендә сөйләшүләр үткәрергә планлаштыра. АКШның CBS News каналы белдергәнчә, сөйләшүнең чәршәмбе көнне узуы көтелә. АКШ тышкы эшләр министры Марко Рубио үткән атнада АКШ конгрессында узган ябык брифингта ил башы Дональд Трампның Дания җирләрен сатып алу белән кызыксынуын әйткән иде. Ак йорт сишәмбе көнне рәсмиләрнең Гренландияны кулга төшерү өчен хәрби көч куллануны да кертеп, киң колачлы вариант
вариантларны каравын белдерде. Үткән атнада Дания рәсмиләре белән очрашкан АКШ сенаторы Тим Каин якшәмбе көнне ясаган белдерүендә һәм демократлар һәм җумһуриятчеләрнең Гренландияны яулап алу өчен ясалган теләсә кайсы хәрби токшынуга каршы берләшәчәгенә ышануын әйтте. Демократ сенатор Каин Трампның элеккеге фикерләренә сылтама белән "Без моны авыр юл белән дә, җиңел юл белән дә эшләмәячәкбез. Без берлектәшебез һәм мөстәкыйль дәүләт булган Дания белән эшләүне дәвам итәчәкбез. Аларны дошман яки көндәш буларак күрмәячәкбез", диде. Трамп администрациясе Америка көчләренең Венесуэла дәүләт башлыгы Николас Мадуроны урлаган 3 январьдагы хәрби операциясеннән бирле Гренландияны кулга төшерү мәсьәләсендә катгый сөйләм куллана башлады һәм моның милли иминлек өчен кирәклелеген алга сөрде. Гренландия сәяси партияләре лидерлары җомга көнне АКШка кушылуга каршы булуларын яңадан кабатлады. Трамп исә җомга көнне ясаган белдерүендә булай диде: "Гренландия мәсьәләсендә алар моны теләсәләр дә теләмәсәләр дә ниндидер адым ясаячакбыз, чөнки без моны эшләмәсәк, Русия яки Кытай Гренландияны кулга төшерәчәк, ә без Русия яки Кытай белән күрше булырга теләмибез". Трамп хәрби вариантны кире кагудан баш тартты. "Мин килешүне җиңел юл белән ясау тарафдары, ләкин җиңел юл белән булмаса авыр юл белән ясаячакбыз", дип әйтте. Трампның фикерләре бөтен дөньяда тискәре реакция кузгатты. Аеруча Европа дәүләтләре мондый адым НАТОның бетүе дигәнне аңлатырга мөмкин икәне турында кисәтү ясады. Дания хөкүмәте рәисе Иле белән Америка Кушма Штатлары арасындагы дипломатик киеренкелекнең критик ноктага җитүен әйтте. Вашингтонда башланачак сөйләшүләрдән алда хөкүмәт рәисе Метте Фредериксон Гренландия белән бәйле аңлашылмаучылыкларның чынбарлык булуын, аның стратегик һәм казылма байлыклары өчен дөньякүләм көндәшлек кызган чорга туры килүен сөйләде. Ул бу хәлләрнең бары Гренландия белән генә шикләнмәвенә, тагын да киңрәк нәтиҗәләргә китерә алучы хәлиткеч мизгел булуына игътибарны җәлеп итте. Судан баш министры Камил Идрис хөкүмәтенең Порт Суданнан Хартумга кайтуын игълан итте. Сугыш аркасында хөкүмәт якынча 3 ел буе илне Порт Суданнан идарә иткән иде. 2023 елның апрелендә парамилитар оператив ярдәм көчләре белән бәрелешләр башлангач, армия белән берлектәге хөкүмәт башкаланы ташлап китәргә мәҗбүр булды. Хартум кыска вакыт эчендә көндәш көчләренең кулына күчте. Армиянең үткән март аенда Хартумны яңадан үз кулына алуыннан соң хөкүмәт этаплап башкалага кайта башлады. Ливиянең Триполи шәһәрендә кесә телефоннары сатучы 2010 елда заказ биргән Nokia телефоннарын 16 елдан соң ниһаять кабул итеп алган. Җибәрелгән партиядә классик төймәле Nokialар, музыка өчен эшләнгән махсус модельләр һәм кайчандыр иң югары сегмент саналган беренче коммуникатор телефоннар бар. Ливиядә 2011 елда башланган ватандашлар сугышыннан соң илнең тамгахана хезмәте белән логистика системалары таркалу аркасында телефоннар еллар буе килеп җитә алмыйча юлда кала. Бу соңгы хәбәрләр иде. Театр яктылыкка, нурга илтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүгенге тапшыруыбызда төрки дөньяда телдән сөйләм мәдәниятының ничек гаҗәеп сәхнә тамашасына әйләнүе турында сүз алып барабыз. Төрки театр традициясе эволюциясындагы иң мөһим этап изге йолаларның вакыт узу белән эстетик хикәягә әйләнеп сүз белән очрашуы. Бу процесс гади хикәя сөйләү генә түгел, бу сөйләүче үзенең бөтен гәүдәсен, тавышын һәм хәтта кулындагы аксессуарларны сәхнә коралына әйләндерә торган гаять зур сәнгатьнең тууы. Бу үзгәрешнең иң архаик мисалы Алтай төркиләрендәге кай традициясе. Кай Алтай халык әдәбиятында күкрәк һәм тамактан чыккан авазлар кулланып укыла торган дастан. Аны укучыга кайчы диләр. Кайчылар озын айлы төннәрдә һәм туйларда дастаннар сөйләгәндә оста актерлар кебек чыгыш ясыйлар. Чыгыш вакытында көчле жестлар һәм йөз мимикалары ярдәмендә аларның йөзләре төрле формаларга керә һәм кайчылар топшур, ягъни гадәттә агачтан уеп ясалган традицион ике кыллы инструмент темпына туры китереп драматик дөнья тудыралар. Сәнгатьчеләр ышандыру көчен арттыру өчен макияжда кулланалар. Кешеләр белән бер рәттән театральләштерелгән рәвештә ат, болан һәм кошлар булып та уйныйлар.
Себер төбәгенең тагын бер зур сәхнә традициясе якутлар, ягъни сахаларның олонхы дастаннары. Олонхы сөйләүчеләр проза һәм шигърият үрелеп барган әсәрне бер кешелек тамашага әйләндерәләр. Олонхыда яхшылыкны символлаштырган Айы Баһадиры белән начарлыкны, явызлыкны символлаштырган Абасы кабиләләре арасындагы бәрелеш, конфликт бөтенләй башка көйләр белән күрсәтелә. Оста олонхы сөйләүче җир асты дөньясының явыз рухларын чагылдырганда тавышын тупас ир-ат тонына үзгәртә. Җәһәннәмнән килгән ыңгырашу һәм дәһшәт хисләрен чагылдырып тыңлаучыны куркыта. Явыз рухларның җырларын махсус рәвештә дөрес булмаган ноталар белән тавышын күтәреп яки төшереп җырлаган башкаручы персонажның халәтен хис итеп, үзе кичергән кебек күрсәтә. Бу хикәяләү традициясенең иң динамик һәм киң таралган үрнәге Көр дастанын сөйләүдән күренә. Көр халыкның хәтерендә үз статусын үзгәртеп, заман рухын чагылдырган хикәяләргә әверелгән йөзләгән еллык батырлык, каһарманлык символы. Кытай диварыннан Гагаuz төбәгенә кадәр сузылган бу гаять зур дастан көнбатыш версиясендә Анадолу, Азәрбайҗан һәм Балкан төрки риваятләрен, көнчыгыш версиясендә үзбәк, төрекмән, кыргыз, казак, уйгыр, каракалпак һәм татар риваятләрен үз эченә ала. Көр сәхнәдә эпик герой гына түгел, ул үз хикәясен саз яки кумус кебек инструментлар белән драмалаштыручы шишән каһарман. Көр дастанын сөйләүче сюжетны проза белән тәкъдим итсә дә, дулкынлану иң югары ноктасына җиткән мизгелләрдә музыка һәм шигърияткә күчә. Сөйләүче сазны музыка коралы буларак кына түгел, аны кайвакыт кылыч, кайвакыт Көр аты Кыратның тизгеннәре, кайчак мылтык итеп кулланып сәхнәдә визуаль тирәнлек тудыра. Бу башкару кеше кыргызларның дөнья күләм танылган Манас дастаны белән иң югары ноктасына җитә. Манас сөйләүчеләр дөньяның зур дастанын 3 көн һәм 3 төн дәвамында тирә-юньдә җыелган кешеләр алдында әйтерсең лә шул мизгелдә яшәгән кебек, каһарманнарның кайгы-шатлыгын, сугышның хаосын үз күзләре белән күргән кебек тамашачыга җиткерәләр. Манас сөйләүче, ягъни манасчы, гади аңлатучы гына түгел, ул жестлары, йөз мимикасы һәм драматик тавыш интонациясе белән зур сәхнәне бер үзе тутырган оста актер. Манасчы үзенең калфагын һәм камчысын бик оста рәвештә сәхнә аксессуары итеп куллана. Ерак араны аңлату өчен камчысын еракка суза, шул ук камчыны кылыч, сеңге, балта кебек сугыш кораллары урынына да куллана. Манасчы аңлатканда шундый хәлгә керә ки, арткы пландагы сугыштагы ыңгырашулар, ат тояклары тавышлары әйтерсең лә театр сәхнәсендәге эффектлар кебек тамашачыларга да ишетелә. Бу сөйләмнең сүз белән генә түгел, гәүдә хәрәкәтләре белән сәнгать төренә әйләнүенең искиткеч адымы. Бу традицион берекмә Анадолуда төрек театрының иң камилләштерелгән формаларының берсе булган мәддәхлык традициясенә әверелә. Мәддәх төрле персонажларны һәм диалектларны бер үзе чагылдыра торган оркестр кебек. Аның осталыгы кешеләрне кабатлау белән генә шикләнми, ул җилнең улавыннан алып хайваннар тавышына кадәр барысын да сәхнәләштерә. Мәддәхнең кулъяулыгы төрле яулыклар ясау өчен кулланыла, аның таягы, манасчының камчысы яисә шишәннең сазы кебек себерке, мылтык яки ат булып хезмәт итә. Шаманның изге таягының мәддәх кулында шул хәтле функциональ сәхнә аксессуарына әйләнүе изге йоланың профессиональ сәхнә сәнгатенә әйләнүенең иң ачык дәлиле. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сүздән сәхнәгә кадәр сузылган бу сәяхәт төрки халыкларының хикәяләрен хәтердә саклау гына түгел, һәр мөмкинлектә аларны җанландыру теләгенең нәтиҗәсе. Кайчы, манасчы, мәддәх белән бу традиция төрки театрының 1000 еллык уртак эстетик генетикасын бүгенге көнгә кадәр китереп җиткергән какшамас күпер. Бу күпер сөйләм мәдәниятының югары дәрәҗәдәге сәнгатькә әверелә алуының дөньядагы иң сирәк дәлиле. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә.
Noğayça nasihatler. Bek sıylı tınlavçılarımız buyuma Allah'tı körgön barma baresinde kabarlasamız. Allah'tı bizden birev, bir mübarek ulu Adem, Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam dünya közümünen körgön. Nav kabardın üşünlüğü bılayına aşıklangan. Eş ötürük aytbagan, tuğralıkban tanıngan, erkimlerden bilgeni, bek abraylı bir adem, özü yuvuk dostlarına. Men solay yerge kettim, so zatlardı kördüm dese, yuvuk dostları soğa, biz saga inanmaymız, sen bir ötürükşüsün, dep eş aytarlar mı? Allah'tın közler münen körülgönü hakikatı, sosu misaldey bolgan. Yaşavunda birev bolsun, eş ötürük aytbagan. Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam Miraç'ta hak Allah'tı körgönünü aytkanı, üşünlüktün özü bolgan. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa salat selam olsun oga mübarek Recep ayı 27 keşesinde neşe orunlarga ozup sanavsız zattı körgön. Em Allah'tı közlörümön körgön son kaytıp gelgen. Ketkenini körgönünü erkimlerge kabar bergen. Aytkanları neler bolsa, hak bolgan, tuğra bolgan. Ne gedese tilinden, savlay ömrü boyunca, tolu tuğra söz çıkkan. Ayrıyeten mınga bargan mucizeleri onun, peygamber bolganını alemlerge ilan etken. Peygamberdin en yükön kasiyeti sıdk degen, er daim tuğralığı bolgan. Sosu kabar bizlerge em, bir ullu süyünşük bolgan. Hudayga sonsuz şükür, imanımız berkigen. Allah'tı körgön barma, ahiretten kelgen barma, degen bazı soravlarga, sosu miraç navyagıman, bir ullu yavap bolgan. İye, tuğradan tuğraga, aynı bizdey birevi, bir mübarek insan, hem Allah'tı hem ahiretti, dünya közünden körüp, dünyaga geri kaytkan. Nav barede aytılgan, bek teren, em bek biyik manelerdin bir kesegi, tömenbette aytılgan. Manevi bir tuğba teregindey miraçtın, 500'den ziyada meyveleri bolgan. Sosunlardın birincisi, em en yükün meyvası imanımızga karagan. İman esaslarının neşe hakikatlarını Hz. Muhammed'in aleyhissalatü vesselam közümünen körgönü meleklerdi, ahiretti, cennetti em neşe alemdi. Hatta Kuday Rabbimizdi er bir evini közben körüp Rabbimiz ban söylöskeni kainatka, insanlarga sonsuz bir kazna bolgan, ezeli nur bolganı kasında em ebedi ediya bolgan. Ene sosu manevi nimetlerdi bizlerge Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam miraç bilan akelgen. Nav maneler aşılsa, körgönümüz kainat, bek perişan em ötüşü, karman sorman bir orun, dep bilingen vakitta, iman yarıklığıman, so kainat, bek azamatla Allah'tan bizlerge yiberilgen hat bolgan.
Bir hattı kim iberse süygüsünü, tilegini, kayır tolu kabarını su hattıman aytkanday, nav kainat bizlerge Kudayımız yağından mınlagan manelermen tolturulgan mektup bolgan. So manelermen kainattın ne bolganı, hakikatı, ne üçün bar bolganı bilinmez haldeyken de Rabbimizin gözöllüğün körsetüşü köp yarık bir biyalaga avuskan. Kainat bastan uşka Kudaydın ustalığın em önörlerin körsetken üykön bıyala bolgan. Birden beri kainat bek köp bağa kazangan. Bir yaktan sosu miraç, iman kaznası bolgan. Beri iyilik kayır, Allah'tan kelgenge, soga imanımız tağı abedi bir kazna bolgan. Ne dilesek Allah'tan, ne gelirse Allah'tan, maddi em manevi kolga kelgen ne bolsa, hak Allah'tan bolganga, imanlarımız bizdi, bılay kaznaga baylagan. Ne gedese hak Allah'tı tapkan, erzattı tapkan. Mine sosu manelermen, miraç degen hakikat, yaratılgandı beri, savlay esli insanlardı, bek köp süyündürüp salgan. Beri sosu yakşılıktı, Kudayımız, Rabbimiz, ene sosu miraçban, paygambarga bildirgenge, ol em bizge akelgen. Bizler tağı Hazreti Muhammed Mustafa'ga razı bolyagı sanda salat selam aytamız. Sağlıkla kalınız. Nogayça nasihatler. Muhtaram tыңлаучылар, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşulары şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle koşumtası oşa tığınılasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilen kunduzgi saat 2'de 19 metrli qisqatlıqının 15360 kHz-liginde Türksat 3A hem Türksat 4A yerişine bilen www.trtdinle.com internet adresi oşa Vot is radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozon vaqti bilen saat kişke 8 ortada 42 derece gün çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yerişleri bilen www.trtdinle.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT dinle koşumtası oşa. Vot West Radio kanalından tığınılasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kıtıp qalabız. Muhtaram tamaşalar, bizning adres latin harflari bilen PK33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt@trt.net.tr. Elega biz sizin bilen sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.